Дәү әни белән еш кына кибеткә керәбез дә, әллә ниләр төзелеше әйләнә тирәбездә. Бер җирдә матур курчаклар каршында зур машина. Шул машинаны бер малай алдырырга ашыга. Әтисенең кулын тарта. Алыйк инде, алыйк ди. Башкалар сатып алганчы миңа алып калыйк ди. Аңа карап мин дә килеп дәү әнигә сырылдым. Әкрен генә, йомшак итеп, кулларына кагылдым. Дәү әни, син күрәсеңме? Әнә, зур курчак тора. Дәү әни әйткән. Иң башта акчаң бармы дип сора. И, дәү әни, дидем мин аңа. Синдә бит гел акча бар. Сөйләшә торган курчакны алыйк инде, әйдә ал. И, кызым, диде дәү әни. Синдә курчаклар саны 2 дистәгә җитәдер. Нәрсәгә кирәк тагы? Син зур инде, уйныйм дисәң булганнары да җитә. Бик матур күлмәк алдык та чыгып киттек кибеттән.